Мен авылга кайткач ялгыз гына чыгамын да ындыр артына. Каралтылар ышыгына кирип тынып калам. Минем каршыга мин бәләкәй чакта уйнап йөргән сукмак килен әни инештән. Сабый чаклар. Тагын сезгә килдем, яшеренеп таныш белештән. Миңа монда җайлы сезнең белән. Карт авылым монда, үз күгем, бер ялгызым гына яшеренеп, бер елармын ахры мин бүген. Һәм елыйм мин. Ялгыз рәхәтлектән, сабый чаклар хатирәсеннән, каралтылар белән бергә елыйм, үксеп елыйм. Һәм көлә. Үзеп елыйм, ярый әле димен, еракта мин, шәһәр, дуслардан, мискин хисләр диеп, юкса алар көләр иде минем елаудан. Безнең чорда сабыйлыкка кайту, елый белү оят санала. Җиддилек һәм салкын канлылыкны яратарак төшә заманы. Ә мин монда бер ялгызым гына. Чыгамын да ындыр артына, каралтылар белән бергә елыйм. Карамыйча алдым, артыма. Дусларымнан яшереп ничә еллар җыеп йөргән интим күз яшын рәхәтләнеп түгәм. Һәм уйлыймын, елый беләм. Димәк, мин яшим. Шунда мине әнкәй табып ала. Таң атады. Кирип ят улым. Көлә-көлә сөеп юата ул 30 яшьлек карт бер сабыйын. Мин әнкәйгә үкси сөйлим, шәһәрдәге дуслар турында. Алар әнкәй шундый әйбәтләр дим, кечесе дә димен, зуры да. Алар әнкәй барысы да мине яраталар, хөрмәт итәләр. Алар миннән качып елау өчен гел авылга кайтып китәләр. Ә шәһәргә килгәч алар әнкәй миңа авыр сүзләр дәшмиләр. Минем дуслар елый белә әнкәй. Елый белә. Димәк, яшиләр. Гәрәй.